Татарстан китап нәшриятында олы вакыйга шушы көннәрдә Татарстанның халык язучысы Миргазиян Юнусның «Кыпчак кызы» дигән чәчмә әсәрләр тупланган җыентыгы басылып чыкты. Бу китапка, бу җыентыкка 2 роман һәм публицистик мәкаләләр тупланып бирелгән. Әлбәттә, бу китапның үзәгендә исеменә үк чыккан китапның «Кыпчак кызы» дигән роман. Роман эпопеясында була. Бу инде хөрмәтле язучыбызның язмыш әсәре, язмыш романы. Соңгы 15 елда ул шушы әсәр белән утырды, шушы әсәр белән әсәрне иҗат итү өстендә булды һәм ул тәмамламый да калган иде. Менә шушы китапның төзүчесе Рауль Рахмани белән әлеге романны тәмамлап, берничә варианттан төп вариантны сөйләп алып, без аны бастырып чыгаруга ирештек. Әйтергә кирәк, бу мәхәббәт турындагы роман. Якты роман, романтик рухлы, кеше язмышы, кеше гаме турында, сагышы турында. Ләкин бер кызык кына ситуациялар нечкәлектә бар. Чөнки нәкъ менә шушы мәхәббәт чорында, мәхәббәт вакыйгалары эчендә кайнаганда әсәрнең герое бик авыр ситуациягә эләгә. Ул Кариб кризисы вакытында Кубаның азатлык яулап йөргән чакларында океан уртасында үлем белән очраша. Чөнки бу китапның, бу әсәрнең герое ул тау кадәрле кораб капитанының беренче ярдәмчесе. Һәм менә шушы үлем белән күзгә күз очрашкан кешенең күңелендә барган хисләр, тойгылар, тетрәнүләр аның якты матур мәхәббәте белән багланып китә, керешеп китә һәм аны күпмедер дәрәҗәдә үлемнән дә коткарып кала. Менә шушы кеше тормышындагы бик кискен сәяси моментларның кеше күңелендәге матур мәхәббәт хисләре белән органик кереше бу роман. Менә шуңа күрә укучыга бик кызык булачак. Монда безнең илебезнең язмышы да бар, сәяси вакыйгалар да бар. Һәм океандагы, диңгезләрдәге төрле хәлләр дә бар, бик кызыклы. Шул ук вакытта чип-чиста, матур, романтик мәхәббәт тарихы да бар. Әлбәттә, роман булып шуңа да басылып чыккан инде ул. Бу мәхәббәт бәхетле язмышка дучар булмый. Мәхәббәт бик аянычлы була. Һәм алар бергә була алмый калалар. Укучы инде ни өчен менә төп геройлар бергә була алмый калулары турында әсәрне укып беләчәктә. Без шушы китапны укырга чакырабыз. Китап безнең китап киштәләрендә язучыбыз, Мариман язучыбыз бүген дә безнең арада. Ул инде мәрхүм, аның иҗаты безнең арада. Рәхим итегез, безнең китапларны укыгыз.